Чираттагы котлау хатын без Балакова шәһәреннән алдык. Оның иштәлеге дә безне таң калдырды. Бүген 23 ноябрьдә әнием белән әтием Расим Мунирович һәм Румия Зарифовна Сунчелиевларга һәм кайнанам белән кайнатам Рәшид Зарифович һәм Румия Кәшафовна Нугаевларның бергә тормыш башлап җибәргән көннәренә 40 ел тула. Дип язганнар балалары Гөлнара һәм Фәргать, оныклары Данис, Рамиз, Фәһим һәм Светлана һәм барча туганнары. Тормышта кызык хәлләр була икән ул. Яшьли ук дус булып йөргән парлар туй көннәрендә бергә уйныйлар. Бергә балалар табып, балалар туалар. Алар ылыгайгач, язмыш сылтавы буенча кыдагыйлар да булалар. Бүген без нык хөрмәт иткән ике гүзәл парның Рубин туйлары. Сөеклеләребез безнең өчен иң кадерле, газизләрдән газиз булган кешеләребез. Сезгә имин тормыш, бәхетле картлык, иң мөһиме күңел тынычлыгы һәм кырыштай саулык сәламәтлек. Тормышыбызга ям истәп, авырмый яшәвегезне, озын гомер итүегезне телибез. Киләчәктә дә балаларыгызның һәм шулай ук оныкларыгызның да игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Барысы өчен дә мең рәхмәт сезгә. Әти, әни, инде 40 ел элек икәү бергә тормыш кырдыгыз. Ничә еллар буе безнең өчен сыкланырлык үрнәк булдыгыз. Күпме генә рәхмәт әйтсәк тә без бик аз булыр кебек күңелгә. Бәхет, шатлык кына юлдаш булсын, кадерлеләребез сезнең гомергә. Безнең әти дә, әни дә тормышның усал җилләренә бирешмичә бик матур гомер кичерделәр. Эшне эшлисе килеп эшләделәр, яшиселәре килеп яшәделәр алар. Гомер буе бер-берсен хөрмәт итеп, юл куешып, тормыш арбасын җигелеп тарттылар. Безне балаларын тәрбия биреп үстерделәр. Хәзер инде үзебез дә әти-әниләр булдык. Һәрберебез үз гаиләләребез белән булганына шөкер итеп, яраткан эшләрдә эшләп, яшәп ятабыз. Һәр вакыт сагынып туган йортыбызга кайтып, әти-әни белән сөйләшеп, атна буена җитәрлек рухи байлык алып киләбез. Шушы гаиләләрдә дөньяга килүебезгә без шиксез бәхеттәбез. Киләчәктә дә әти-әни тигезлегенә шатланып, тормышның мәгънәсен аңлап, алардан нур алып, балкып яшәргә язсын иде. Ике гаилә гомерлек дуслык хисләрен югалтмыйча яшәсеннәр иде. Әнә шулай безгә үрнәк булып, яшәгезче инде тагы да. Без күмәкләшеп, туган йортка җыелырбыз бергә табында. Гомер буе язсын иде безгә әти, әни диеп дәшәргә. Кайгы күрми, бәхет, шатлык белән бергә озак яшәргә. Кадерле Расим Мунирович һәм Румия Зарифовна, Рәшид Зарифович һәм Румия Кәшафовна. Рубин туйларыгыз кытлы булсын. Якыннарыгыз юллаган теләкләр чынга ашып, алтын һәм бриллиант туйларыгызны да саулыкка төренеп каршыларга язсын. Yaşağın, eminim yaşağın, xaterliyim.